anamız öldürdü mi iken arılaşlar. Yıla uçkança yumurka tegeretip karık. Yumurka Irakka gitse toprak öldürgen deymen. Bir-iki tegeretüden tuktap olsa, irterek bular ele. Olay olsa aşıkmamız. Aşıkkan işte hayır yok. Kuk şiir, devir bilen devlet bir, imin ömür tilep bir. Jirge kuk iyiz bulsun, utka su iyiz bulsun. Kilir yol simiz bulsun, her taraf diyiz bulsun. Kuvvetin bir, kışın bir, imin durmuş için bir. Kuk şiir. Ölgürgen, tamam ölgürgen. Bizning ilde Sabon to'yi eng eski, eng go'zal bayram. Bu shun nafasida g'umum oila, g'umum xalq bayrami. Bola shog'oni, ko'ngilli o'yinlari, shikar, so'g'iz kibitdan tonlar uchun kutib oladi. Ulkanlar uchun Sabon to'yi tabiatga siyru. Kıştılar şu vakıta yaz hem hizmet beyremi. Jir anamız ezin başladı. Başladı bunların başlığı olmaz. Sin aman arımız başladı. Könlünden izgiplerin neydi? Eş başla. Bir tık yanına, bir tık bir. Uçma yanına, uçma bir. Uçma yanına, külte bir. Külte yanına, şumele bir. Şumele yanına, kiben bir. Kibenlerini soğup, ekmek aşarga yazsın. Siz yaş yigit kızlarının bu bayramni ne için kutib olganini bilasizmi? Chunki Sabon to'yi kuzgi mulk-o'ng'ash, mulk-o'ng'ash shollab gurlab o'zgan to'ylar, uylanishu niqli oila degan so'z. Durust. Men bu yil Sabon
Yavaş. Şeşu şerif tügellenip gileydi. Şu vakit katral kopkalarında bilgisiz yigit peyda oldu. Sağ olasınız muhterem ağay. İşiniz ol bolsun, oңышыгыз мол болсын. Рәхмәт юлчы. Яхшы сүз җан азыгы. Үсәң Михаил, сен ният белән йөрисеңме? Бер килеш muhterem ağay. Ниятем изге. Ай, илебезгә рәхим ит алайса. Андый кунакларга капкаларыбыз да, күңелебез дә ачык. Эше барның ашы бар, эшли сөйләшик. Син шактый дөнья күргәннәргә яшисең. Акыл төбе тәҗрибә дибезнең халык. Бер-ике хикмәтле сүз әйтсәң, җавабын табарсың. Bilgәннән белмәгәнем күп, күргәннән күрмәгәнем күп. Алайда әйтеп карагыз. Менә бер тапкыр чәчтем. Бусы бурычымны түләргә булды. Икенче тапкыр чәчтем. Бусы бурычка биреп торуым. Өченче тапкыр чәчтем. Бусы йортымның бәхете хакына. Төшендеңме? Иртәгә берәр бәйрәм әллә? Ниндине бәйрәм әле? Сабан туе. Иртәгә бердәнбер сөекле кызым Наҗар сабан туе батырына ирешәчәк. Наҗар? Наҗар исеме? Әйе, аман бир кызы Наҗар. Ул коптырына, кая чабасың? Тавышмакларымысың? Җавап бирмәдең бей. Әй, бисәң генә иреңдә алайса. Батыр туса, ил бәхете. Yağmur yağsa, җир бәхете. Сабан туйларыннан соң шифалы яңгыр явып үтсә, игеннәр мул булыр, илгә байлык, бәхет килер. Ул очракта табигать безнең теләкләрне кабул итәр, безне үзенең бер өлеше итеп таныр. Мин быелгы ярышларга җаным тәнем белән каршы. Батырга бүләк булыр өчен тәкә түгел мин. Минем сөйгән ярыма. Исеме, җисеменә туры килердәй Азамат. Ул күрше баталдан 3 ел элек кәрваннарның берсенә ияреп шәһри бияргә юл тотты. Анда бер акыл иясе гыйлем йорты ачкан имеш. Уку кешене күздә итә дип Азаматым җыенып китте дә бүтән күренмәде.
ham